Бердәмлектә безнең көч исеме астында үткәрелгән хәрби тарихи уенда Мөсим гимназиясе, Мөсим урта мәктәбе, Михайловка, Тот Булер, Соловоз Мухан, Рушуга мәктәбе командалары көч сынашты. Гимназия базасында менә шушы уен ел сайын оештырыла. Бу безнең алабызда традиция кереп булабыз. Монда балалар үзләрен төрле яклардан сыйлар. Монда автомат җыю, шулай ук сугыш темасына кагылган сорауларга җавап бирәләр. Балаларга бик ошый, елдан-ел мәктәпләр артып килә, катнашалар бик теләп. Быел икенче мәртәбә үткәрелүче әлеге чарада 4 кешедән торган командалар 13 станциядә төрле биремнәр эшләде, сорауларга җавап бирде, күнекмәләрен сынады. Уен укучыларның тормыш иминлеге нигезләре һәм ватан тарихы буенча белемнәрен дә актуальләштерде. Бундай чараның максаты без инде 8 класс укучылары өчен үткәрәбез. Алар 1 ел ОБЗР уже фәннән укый башлыйлар. Шушы фәнгә кызыксыну уятыр өчен, шушы фәннең кирәклеген аларга тагын бер катнашы практик яктан күрсәтү өчен шушы ярышны үткәрәбез. Укучылар Калашников автоматын сүтеп җыйды, физик әзерлекләрен күрсәтте. Пневматик винтовкадан аттылар, яралыга медицина ярдәме күрсәттеләр. Мы приехали с Шуганской школы, участвуем второй год в этом прекрасном состязании. Наши ребята с охотой занимаются. В прошлом году заняли мы неплохие места. Мы надеемся, что и нынче также займем места. Бу ярышлар инде бик үзенчәлекле һәм кирәк әйбер дип уйлыйм, чөнки алар хәрби патриотик яктан нык развивайта үзеңнең көчеңне, сәләтләреңне, менә туган якның да белемнәре, тарихын искә төшерергә әйбәт. Шул ук инде район буенча мәктәпләр белән әзрәк ярышасың, барыбер дә үзе бер дәрт тотыйм. Квестта катнашучылар Бөек Ватан сугышы геройлары, хәрби кораллар, Россия Федерациясе хәрби көчләрендәге хәрби дәрәҗәләр, маршаллар, герой шәһәрләр турындагы белемнәрен дә сынады. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.